بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Allah Teala Adem balasın kişini yer yüzüne getirgenden, şunun birinci gününden başlap biz yer yüzüne, yerge, ikinci türlü aytkanda yer anabızga bik tığız beyli bulduk. Şuşu yer bizni aşatta, şirte, şul yerden sular çığa, şul yerden baylıkların alabız. Шул җирдә үскән үсемлекләрне үзебез һәм без ашый торган хайваннар ашый. Һәм дә инде шуның эчендә кешенең туган җире дигән төшенчә бар. Татар телендә җир дигән сүз ул без таптап йөргән җирдә җир, шулай ук җир дип әйтәбез без ниндидер җирлекне, яшәгән урыныбызны. Һәм менә шушыннан килеп чыга ватан дигән сүз. Без туган, без үскән, икенче төрле әйткәндә, киндек каныбыз тамган җир. Татарлар өчен бу бик актуаль әйбер. Ватан, ватанны ярату, туган җиргә бәйле булу. Татар халкы кайда гына сибелеп яшәсә дә, гомергә ул сагынып яшәде үзенең туган җирен. Әйтик, мәсәлән, кайбер кешеләр бик җиңел генә үзләренең яшәгән җирләреннән күчеп китә алсалар да, Татар халкына бу бик авыр бирелде. Татар халкы үзенең яшәгән җирләрен, шул ук үзенең авылын, үзенең шәһәрен җаны таны белән сөя ярата. Шуңа күрә безнең илебезгә яу белән килгән вакытта да, менә безнең хәзер алдыбызда җиңгү бәйрәме. Фашистлар илебезне алырга дип килгәндә, татарлар да бу безнең илебез түгел димәделәр. Татарлар biz kim içindir başka çit kişiler için soğuşup yermigəli demediler. Özümüzün doğan jirimizni. Менә шушы үзем кулларым белән эшкәрткән җиремне яклыйм әле. Шушында яшәп калган балаларымны саклыйм әле дип үз илләрен якларга дип яуга бардылар. Аллаһы Тәгалә һәр барчасына аларның әҗр-савапларын бирә күрсен. Булар безнең ата-бабаларыбыз. Күбесе яу кырында ятып калды. Һәм без аларга дуга кылабыз, шәһид киткән ата-бабаларыбыз дип. Мөхтәрәм кардәшләр, тулайым карасак, кеше менә шушы үзенең ватанын, үзенең җирен ярата ул нинди генә булса да. Ул вакыттагы СССР халкы да үзебезнең җиребезне, ватаныбызны беркемгә бирмибез дип кан кыйганнар. Әгәр син Америкага барсаң да, бу безнең туган җиребез, бу безнең ватаныбыз дип сөйләйләр. Димәк, һәр бер халык та үзенең туган җирен, үзенең ватанын ярата. Һәр бер халык та үз милләте өчен милләтпәрвәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да Мәккә шәһәреннән кызганча каршы аңа куылырга туры килә. Үзенең динен саклап калыр өчен шушы Мәккәне ташлап китә һәм чыгып киткән вакытта аңа борылып, "И Мәккә ди, син минем йөрәгемә шуның кадәр якын ди. Әгәр шушы без белгән сәбәпләр булмаса, мин синнән бер кайчан да аерылмас идем" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең шәһәрен, үзенең туган җирен чын күңеле белән ярата, аның изге урын булганга гына түгел, шунда туганы өчендә. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай да ул күченеп китәргә мәҗбүр була Мәдинә шәһәренә. Һәм анда да ул үзенә урын табып, чын күңеле белән шушы җирне яратып, шунда кала һәм хәтта әйтә: "Мәккә әгәр дә безгә ләксә дә ди, ягъни безгә буйсынса да, ислам кабул итсә дә, мин барыбер шушы Мәдинә шәһәрендә калам" дип ансарларга сүзен бирә. Ягъни ул инде чын күңеле белән шушы Мәдинә шәһәренең дә үзенә күрә хәзерге тел белән әйтсәк, патриоты була. Менә шушы бөтен ватан турындагы сүзләрне
Без белгән тарихтагы вакыйгаларны карасак, тулайым алганда кеше җир шарын, Аллаһы Тәгалә биргән җирне кисәкләргә линейка белән бүлә дә, менә монда мин яшим, монда син яшисең, монда ул яши дип үзара карар кылалар. Ә бит шушы җир шары ул безнең бөтенебезнең уртак ватаны. Бер генә милләт тә башка милләт өстеннән бернинди дә өстенлеге юк. Аллаһы Тәгалә һәрбер милләтне, һәрбер халыкны тигез итеп ясаткан, тигез итеп яраткан. Һәм Аллаһ Тәгалә каршында без үзебезнең тәкъвалыгыбыз белән аерылабыз. Менә шушы милләтләр дә үзләрен билгеле бер җиргә, ватанга бәйләп, һәм шушы җир минем җирем, минем милләтемнең җире дип атап, калган җирләрне әгәр дә түбәнсетсәләр, я булмаса яулап алырга теләсәләр, менә бу очракта инде ватанны ярату дигән төшенчә ул бик ямсыз мәгънә ала. Һәм без менә хәзер генә сөйләгән үз илеңне ярату, үз җиреңне ярату, милләтпәрвәр я булмаса үз илеңнең патриоты булу дигән төшенчәләр бу очракта начар мәгънәгә кереп китәләр. Ә бит ул нинди генә халык булса да үзенең җирен шулай ук ярата. Без күреп торабыз шулай бит, безнең хәзер җир шарында нинди генә үзгәрешләр булмады. Мәсәлән, шул ук Америка дәүләте барлыкка килсен өчен анда яшәгән кешеләрне үз җирләреннән куып чыгарырга туры килде. Һәм хәзерге вакытта анда килгән кешеләр без шушы җирне яратабыз, бу безнең ватаныбыз дип күкрәк сугалар. Кая гына карасак та ул шулай булган. Без бит, мөхтәрәм кардәшләр, кешеләр җәннәттә ясалган бит. Һәм шушы җиргә төшерелгәч тә без төшерелдек монда кунак булып. Менә шушы концепцияны, менә шушы мәгънәне Аллаһы Тәгалә безгә аңлатырга тели. Әйе, сез яратыгыз ватаныгызны, сез яратыгыз җирегезне, шунда хезмәт кылыгыз, яшәгән җирегезне саклагыз, ләкин шул ук вакытта башка кешенең дә бит үзенең яраткан җире, ватаны, йорты бар. Аны соң куып чыгармагыз үзенең иленнән, үзенең җиреннән дип безгә Аллаһы Тәгалә әйтергә тели. Менә шушы ватанны ярату дигән сүзне без нәкъ шушы мәгънәдә аңласак иде. Безнең генә җиребез, безнең генә ватаныбыз изге дә, калганнарныкы изге түгел дип без берничек тә әйтә алмыйбыз. Безнең уртак ватаныбыз шушы җир шары. Без шушы җир шарында тигезлек белән аны матурайтып яшәргә килгән икәнебезне аңласак, миңа калса бу дөньядагы күп кенә сугышларны да булдырмый калырга мөмкин булыр иде. Һәм чын мәгънәсендә үзебезнең ватаныбызны яратканыбызны күрсәтер идек. Чөнки бит үз ватаныңны ярату, ул димәк башка кешенең дә ватанын ихтирам итү дигән сүз. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.